Достар, bir dakika жапланмаңыз, мен өзіме энергия жиям, чөнки бүгін біздің рубрикабызға бик энергияға бай актрисабыз келешек. Ол да болса Альбина Гайзуллина. Альбина, біз сеңа бик үзенчәлекле бір бирем әзерләргә булдык. Ул да булса менә бу тылсымлы капчык, театраль капчык һәм та-дам! Маска. Йоклаганда театрга маска. Безнең рубрика күзгә күз дип аталса да, без синең күзләреңне каплыйбыз. Соң маска булгач, булай тигәндә, булай моднырак була бит хәзер в тренде. Без күзләрне каплыйбыз дип беләм. Күзсез буламмы мин? Әйе, күзсез буласыз. Мин 1-2-3 дигәчтен, шул капчыкның әйберләрен алып, нәрсә икән тиз-тиз әйтеп бирергә кирәк, яме? Әйдә. Алган әйберләрегезне тезегезгә куя барыгыз. 1, 2, 3. Зарядник. Дальше. Ни? Маска театральная. Ху-ху-ху. Так. Монсы ни? Теге әйбер. Шариклар чыгара торган. Так. Bu нәрсә бу? Нәрсә бу? Носки. Әйе, дөрес. Так. 10 секунд калды. Тукта, менә монысы ни? Бейджик, әйе. Так, хәзер. Так, монысы бөке. Монысы кулъяулык. Монысы пластиковый карта, монысы туп. Монысы соски. Юк, брелок значок, батарейка, лак, помада. Монда бер атрибутика бар, бер спектакльдән. Тотып карагыз әле. Нәрсә икән бу? Бу ни? Хәзер әйтәм. Галиябанудагы яулык түгел микән бу? Юк, сез аны кулланасыз. Бу бит сары рутның яулыгымы? Ролик Эдвардтан, Әйе. Куян Эдвардтан. Сез бу биремне бик яхшы үтәдегез миңа калса. Ава. Хөрмәтле дуслар, бик тиздән безнең театраль сезоныбыз ачылып китәчәк. Безнең өр-яңа Кыр дип аталган спектакльбезне карарга килегез. Без сезне көтеп калабыз. Рәхмәт, Альбина. Рәхмәт, Миләүшә. Сау булыгыз. Пока.